Давай, шунда каршы ал. Мин төшерәм. Башладыкмы? Әйе. Күрәсез, без сезнең белән бүген супермаркетта. Күрәсез, монда токмачлар саталар, ярмалар саталар, консервалар, нәрсә телисез. Ә безгә киемнәр бүлеге кирәк. Киттек! Без хәзер сезнең белән мужской отделга керәбез. Менә безнең мужской отдел монда. Анда кызлар өчен бик күп яхшы образлар табырга мөмкин. Нәрсәгә игътибар итүегезне сорыйм. Нәрсәгә игътибар итүегезне сорыйм, ул әлбәттә менә шушындый базовый булган күлмәкләр. Ир-атлар күлмәге, ләкин бу кызлар өчен дә бик туры килә. Бик уңайлы. Моны без эчтән футболка белән киеп йөри алабыз. Моны без үзен генә кия алабыз. Без моны пиджаклар белән дә, куртка, тренчлар белән дә киеп йөри алабыз. Күлмәк белән, күлмәк дип әйтәм мин. Итәк белән, чалбарлар белән туры китерергә. Бу безнең һәрбер гардеробта булырга тиешле базовый кием. Менә бу кедалар безнең. Аклы каралы кедалар. Һәрвакытта да бик актуаль. Алар инде безнең вне моды дип әйтәбез инде, әйме? Аларны башка төрле гардеробта булган бөтен кием белән дә туры китерергә бик уңайлы. Игътибар итегез. Һәм аларның бәясе менә шушындый. Лилия апа, менә моның турында нәрсә әйтерсез? Бу ай киемнәр мин инде үтенеп сорыйм, мондый чүәкләрдән зинһар өчен ерак йөрегез. Һәм әйтеп китәсем килә, менә бу ай киемнәр турында. Алар чүпрәк тукымадан эшләнгәннәр, шуның өчен аларны чисталыкта, пөхтәлектә тотуы бик авыр. Машинага салып юу инде аларның бөтен формасын югалтачак. Шуның өчен игътибарлы булыгыз, зинһар өчен. Менә безнең шул ук образ, әмма без монда өстәдек. Косуха, кара төстәге һәм рюкзак. Әмма мин бер әйберне генә аңламыйм. Лилия, синең размерың XSS, ә син XL размерындагы куртка кигәнсең. Аңлат. Чөнки Рәмзия хәзерге вакытта бик тә актуаль. Менә шундый оверсайз дип атала инде ул, әйме? Үз размерыңнан әз генә зуррак булган размердагы киемнәр кию. Һәм нәрсә әйтәсем килә, әгәр сез магазиннарда үз размерыгызны таба алмыйсыз икән, туры килгән киемнәр юк икән, бер дә борчылмагыз. Сез алырга мөмкинсез үзегезгә берничә размерга зуррак булган кием. Но әмма бик матур. Бик матур Һәм күренә. шуны әйтәсем килә, һәрвакыт ирләр отделына да күз салыгыз. Анда бик тә, бик тә яхшы, бик тә матур булган киемнәр күп. Шулай ук үзегезнең размерга туры килмәскә мөмкин, ләкин бик матур сыйфатлы киемнәр табырга мөмкин һәрвакыт. Notice 'cause my love was blind. Said I'd catch you if you fall. And if they laugh, then fuck 'em all. And then I got you off your knees, put you right back on your feet, just so you could take advantage of me. Tell me how's it feel sitting up there, feeling so high, but too far away to hold me. You know I'm the one who put you up there. Being in the sky doesn't ever get lonely. Thinking you could live without me. Thinking you could live without me. Тагын бер образыбыз Рәмзия өстендә сез күрәсез. Менә шундый чия кызыл төстәге чалбар, ак кроссовкилар, вельвет, чалбар безнең вельвет, ак кроссовкилар, джинсовая рубашка, безнең рубашка ир-атлар отделыннан һәм бик тә гади. Үземә алып китәм ахрысы мин бу. Әйе, бик тә гади. Рубашканы шундый Шундый матур. матур рәсем белән Париж дип язылган футболка. Качествосы бик яхшы. Бәяләре тагын да яхшырак. Һәм без монда аксессуар итеп кара рюкзак алдык. Рюкзакны без алыштыра алабыз башка сумкага да һәм рюкзакны шулай ук башка төстәгесен дә алырга мөмкин. Ну, моның качествосы вообще бик шәп, Төсләр. сыйфатлы. Бик Һәм безнең сыйфатлы менә монда рубашка. тагын бер акцент булып тора инде каеш. Каешны шулай ук сез ала аласыз. Ак төстәгесен, зәңгәр төстәгесен шушы образыгызга туры китереп. Менә шундый гади, шул ук вакытта бик тә матур булган образ килеп чыкты безнең Рәмзия өстендә. Рәмзиянең буе безнең 172. 172 сантиметр. Озын кызлар, бу образ сезнең өчен булды. Бик гади, уңайлы. Менә рубашканы әле сез өстеннән каеш белән дә буып куйсагыз була. Шалбарга түгел, ә рубашка өстеннән куйсагыз була каешны. Шулай ук бик матур образ килеп чыгачак. Джинсы шул ук калды. Ремень шул ук. Рубашка. Ир-атлар отделыннан. Лилия, ничек сиңа? Шәп. Качествосы бик яхшы менә рубашканың. Ошадым. Дөресен әйткәндә. Бу безнең джемпер кардиганнарны хәзерге вакытта менә шулай өстән генә элеп кую, накидка дип әйтәбез инде, әйеме? Бик тә уңайлы. Киеп тору да мөһим түгел. Ләкин шул ук вакытта ничектер образга ниндидер, ничек дип әйтим инде, үзгәреш өстиме, әзрәк яңалык өсти. Гади генә рубашка һәм джинсыдан торган образга без әз генә булса да яңалык өстибез. Шушы кечкенә гади кара төстәге джемпер белән. Джемперны сез монда башка төстәгесен дә ала аласыз, әлбәттә, чөнки безнең монда базовый зәңгәр, бежевый, ак төсләр образда. Күлмәк безнең ир-атлар отделыннан дип беләм, миме? Әйе, ир-атлар отделына һәм безгә әйткәнемчә бик уңайлы. Шушы образга башка төсләр өстәү. Базовый төсләргә без өсти алабыз. Кызыл төстә, яшелне дә, зәңгәрне дә, ни телисез шуны. Һәм әлбәттә, кечкенә генә сумка, бик гади. Үзе тора 900 сумга якын. Кечкенә генә телефон, нәрсәләр кыстырырга, шунда кошелеклар салырга бик уңайлы, кечкенә генә. Безнең образыбызга бик тә туры килә торган.